Бүген кояш байыганнан соң мөселманнар өчен Рамазан айы керә. Бу изге айда ураза тотарга, бары тик чиста ниятләр белән генә яшәргә, якыннарың турында кайгыртырга һәм мохтаҗларга ярдәм итәргә кирәк. Төн җитүгә гыйбадәт кылучылар гадәттәгечә бер өстәл артына ифтарга җыела. Быел Казанда гына да алар 41 мәчеттә узачак. Өйлә намазыннан соң Рамазан айы дәвамында Галиев мәчетендә Коръән укыячаклар, изге китапның иң үтемле аятләре турында шигырьләр конкурсы, иҗтимагый урыннарны иң яхшы бизәү бәйгеләре планлаштырылган. Рамазан айы башлану уңаеннан Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллинның мөрәҗәгатен тәкъдим итәбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләрем. Изге Рамазан айы җитүе белән барыгызны да котлыйм. Сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә: "Иза дахала Рамазан, футихат абвабул джанна, ва гулиқат абвабун ниран, ва сулсилатиш шаятин." Рамазан айы кергәндә җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла һәм шайтаннар шылбырга бәйләнә дип әйтә. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәни Кәримдә: "Я әйюһәлләзина аману, әй иман китергән бәндәләрем, кутиба алейкумус сиям, ураза сезгә фарыз кылынды. Кама кутиба алелләзина мин кабликум, әүвәлге халыкларга фарыз булганы кебек, сезгә дә шушылай ук фарыз кылынды. Ләалләкум таттакун, шаят сез тақва булырсыз" дип әйтә. Һәм тагын сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям: "Ман сама Рамаданан иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тақаддама мин занбих" дип әйтә. Кем Рамазан айында ураза тотса, уразада булса, иманан ва ихтисабан, иман белән бергә һәм Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә уразада булса, гуфира лаху ма тақаддама мин занбих, аның барча гөнаһлары гафу ителер дип әйтә. Иншалла 21 апрельдә Гаит көнендә барыбызга да шипшиста яңа тугандай балалар сыман очрашырга насыйп әйләсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бәйрәм